Чуваш хатын-кызларының милли күлмәге. Сәлам, дускайым. Сине күрүемә шатмын. Бүген без синең белән чуваш хатын-кызларының милли күлмәген ясарбыз. Ак кагаз бите инде әзерме? Төсле карандашларың яныңдамы? Бик шәп. Әйдә, башта костюмыбызның формасын сызыйк. Озын күлмәкнең итәген өчпочмак формасында ясыйк. Чуваш милли костюмын төрледән төрле бизәкләр, чигүләр, тәңкәләр, ташлар, хәтта кабырчыклар белән байыталар. Костюмның төп өлеше ул озын ак күлмәк. Хатын-кызлар күлмәгенең озынлыгы тубыкка хәтле җитә. Ирләр күлмәге тезгә хәтле була. Менә яшь кызларның киемнәре шактый гади булган. Күлмәкләре дә гади бизәкләр белән генә бизәлгән. Хәзер алъяпкыч ясыйк әле. Хатын-кызлар күлмәгенең алгы ягына алъяпкыч киелә яки алъяпма тагыла. Салкыннар җиткәч, кыш көннәрендә күлмәк өстеннән кафтан, шулай ук пыстау тукымалы чалбар һәм тун кигәннәр. Ихтибарлы бул. Пөхтә итеп ясарга тырыш. Әйдә хәзер күлмәккә милли бизәкләр ясыйк. Башта контурын сызыйк, аннары буярбыз. Хатын-кыз киемнәре чигелгән бизәкләргә бай булган. Ират күлмәкләрен бәйрәмгә матур итеп чиккәннәр. Нигездә күлмәкнең итәге, җиңнәре, күкрәкчәсенә күп игътибар бирелгән. Чуваш халкында иң киң таралган бизәкләр геометрик орнамент, ягъни туры яки почмак итеп ясалган сызыклар. Борынгы кешеләр орнаментны күз тиюдән һәм явыз рухлардан саклый дип ышанганнар. Орнаментларда кояш, агач, гаилә, шәҗәрә һәм башка мөһим нәрсәләр чагылган. Кызыл, яшел, кызгылт сары төсләр еш кулланылган. Шул төстәге карандашларыңны әзерләп куй. Тиздән алар безгә кирәк булачак. Кара, син монда милли чуваш бизәкләрендә искиткеч матур чигелгән алъяпкычны күрә аласың. Чыннан да бик матур бит. Күлмәгебезне буяр вакытта җитте. Кызыл карандашыңны ал. Аның белән күлмәк җиңнәрен, алъяпкыч һәм итәк кырыйларын буйыйк. Бу безнең чигүебез булыр. Киемдәге төсләр юкка кулланылмаган. Һәр берсенең мәгънәсе бар. Кызыл төс иминлек һәм бәхетле тормыш. Яшел төс табигать төсе. Сары кояш төсе. Зәңгәр күк йөзен аңлата. Менә нинди борынгы тарихлы, бай һәм тирән мәгънәле чигү традициясе бар бу халыкның. Хәзер сары карандаш белән орнаментыбызның кичкенәрәк детальләрен буярбыз. Калган бизәкләрне кара төс белән буясак та була. Пөхтә итеп, рәсемнең кырыйларына чыкмыйча буярга тырыш. Син бик игътибарлы һәм тырыш рәссам икәнсең. Хәзер алъяпкычтагы бер кичкенә өлешне яшел карандаш белән буйыйбыз. Менә шулай. Күлмәгебез әзер икән бит. Вакыт үткәне сизелмәде дә. Бик шәп килеп чыкты. Без булдырдык. Киләсе очрашуга кадәр сау бул, дустым.